Күкләр патшалыгы нәрсәгә охшаш? Күз алдыгызга китерегез. Иртән иртүк хуҗа үзенең йөзем бакчасына эшчеләр ялларга барган. Ялчылар белән көненә 1 динардан килешкәч, ул аларны йөзем бакчасына җибәргән. Иртәнге сәгать 9-да өеннән чыгып, базар мәйданына килгәч, ул анда эшсез торган башка кешеләрне күреп, "Сез дә минем йөзем бакчасына барыгыз, мин сезгә тиешенчә түләрмен" дигән. Алар киткәннәр. Хуҗа сәгать 12-дә дә, көндезге сәгать 3-тә дә шулай ук эшләгән. Сәгать 5-ләр тирәсендә хуҗа тагын чыгып басып торган кешеләрне күргән. "Сез нигә монда көне буе эшсез торасыз?" дип сораган ул алардан. "Безне беркем дә ялламады" дип җавап кайтарганнар алар. Ул аларга "Сез дә йөзем бакчасына барыгыз" дип әйткән. Кич җиткәч, хуҗа идарәчесенә эшчеләрне чакырып аларга түлә. Соңгы ялланганнарыннан башлап, беренчеләре белән тәмамла дигән. Кичке 5-тә ялланганнар килеп, һәрберсе 1 динар акча алган. Шуңа карап беренчеләре күбрәк алырбыз дип уйлаганнар. Әмма алар да 1 динар акча алганнар. Алгач, хуҗага зарлана башлаганнар. Бу соң килгәннәре бары тик 1 сәгать эшләделәр. Син аларны безнең белән тиңләдең. Без бит көннең авырлыгын һәм исселеген кичердек. Әмма ул аларның берсенә: "Дустым, мин сиңа карата гаделсезлек эшләмәдем. Син минем белән 1 динарга килештең түгелме соң? Үзеңә тиешлесен ал да кит. Мин бу соңгысына да сиңа биргән кадәр бирергә телим. Акчам белән үзем теләгәнчә эшләргә хокукым юкмы ни? Әллә син минем юмартлыгымнан көнләшәсеңме?" дип җавап биргән. "Шулай, соңгылар беренче булырлар, беренчеләр исә соңгы булырлар" диде Гайса. Иерусалимгә таба барганда Гайса 12 шәкертен читкә чакырып, аларның үзләренә генә булай диде: "Без Иерусалимгә барабыз. Адәм угылын анда баш руханилар һәм канун белгечләре кулына тотып бирерләр. Алар аны үлемгә хөкем итәрләр. Мыскыллау, камчы белән суктыру һәм хачка кадаклату өчен мәҗүсиләр кулына тапшырырлар. Әмма 3нче көнгә ул үледән терелтеп торгызылачак." Шуннан соң Зебедәйнең хатыны угыллары белән Гайса янына килеп алдында тезләнде. Ул аңардан нәрсәдер сорарга теләде. "Син нәрсә телисең?" дип сорады Гайса. "Ике угылым патшалыгыңда берсе уң ягыңа, икенчесе сул ягыңа утырачак дип вәгъдә итсәң иде" диде хатын. "Сез нәрсә сораганыгызны аңламыйсыз" диде Гайса. "Мин шәсе кәсәдән чалырсызмы?" "Алырбыз" диделәр алар. "Сез минем кәсәмнән эчәрсез, менә уң яки сул ягымда утырырга рөхсәт бирү-бирмәү минем ихтиярымда түгел. Атам ул урыннарны кемнәргә тәгаенләсә, шуларныкы булыр." Бу хакта ишеткәч, калган 10 шәкертнең бу икәүгә каршы ачулары чыкты. Гайса аларны чакырып алып: "Сез беләсез, халык җитәкчеләре халыклар белән хакимлек кыла һәм түрәләр дә алар белән идарә итә. Ләкин сездә алай булмасын. Арагызда биек булырга теләүче, башкаларга хезмәтче, арагызда беренче булырга теләүче сезнең өчен кыл булсын. Адәм угылы да бит үзенә хезмәт итсеннәр өчен түгел, бәлки үзе хезмәт итәр һәм күпләрне йолып алыр өчен тормышын бирергә дип килде" диде. Гайса шәкертләре белән Әриха шәһәрен калдырып киткәндә, артыннан күп санлы халык иярде. Юл читендә 2 сукыр утыра иде. Алар Гайсаның үтеп баруын ишеткәч: "Әфәндем, Давыт угылы, безне кызган" дип кычкырып җибәрделәр. Халык ачуланып аларны тыймакчы булды. Әмма алар тагын да көчлерәк итеп: "Әфәндем, Давыт угылы, безне кызган" дип кычкырдылар. Гайса туктап аларны чакырды һәм
Sizning için нәрсә эшләвемне телисез дип сорады. Efendim, күзләребез açılsın idi dediler алар. Гайса аларны кызганып күзләренә кагылды. Алар шунда ук күрә башладылар һәм аңа ярып киттеләр.